Истинный сеструдан тур эфирда Татарстан хабарлары студии Айгүл Бәдірдинова бүгін программада. Күтмәгәндә кибетләрдә һәм ягулык талу станцияларында касса аппаратлары эштән чыга. По карточке говорят нельзя, только наличкой. Бу махсус гүҗүм әллә инде техника ялгышымы? Булар хакында Нияз Рахман. Әллә өлгермәгәннәр, әллә онытканнар. Көнбагыш кыры урылмыйча калган. Кәрзиннәре тулы, күрәсез, квартира юк. Кышкы көнбагыш басуында, Фәйрүзә Мәҗитова булды. Дәүләт программалары республика тормышын ничек үзгәртте? Хәзер бик матур, бик чиста, безгә бик ошый. 2018-дә яңа эш проект нинди ярдәм алып киләчәк? Гүзәл Әлимова кызыксында. Бірнеше минутылык кіне Мәскәу Кремлінде Владимир Путиннің Рәстәм Миңнеханов белән очрашуы тәмамланды. Республика президенты аңа республиканың бу елны нинди социаль-икътисади үсеш күрсәткечләре белән тәмамлау хакында сөйләде. 2017-гә куелган бурычлар тулысынча үтәлгән. Моннан тыш, Рәстәм Миңнеханов Владимир Путинны май указларын тормышка ашыру планнары белән таныштырды. Елны республика тотрыклы икътисади үсештә тәмамлый, тулай төбәк продукты һәм сәнәгать җитештерүе арта. Шулай ук Рәстәм Миңнеханов берничә проблемалы мәсьәләгә тукталды. Аерым алганда төзелешкә үлешләп акча кертүчләр һәм ябылган банк клиентлары проблемалары ничек хәл ителә. Республикада фонд төзелгән без акчаларны кайтара башладык, эш бара, диде ул. Владимир Путин Рөстәм Миңнеханов белән мондый форматта ел башында очрашкан иде, апрельдә сүз республика үсеше турында барды. Бүгенге очрашу турында тәгаенрәк безнең 10-нчы яртыдагы чыгарылышта карый аласыз. Татарстан президенты России матбугат чараларында иң еш телгә алынган җитәкчеләрнең берсе медиология компаниясе ел персонасы рейтингын төзеде. Рөстәм Миңнеханов 14-нче урында. Узган ел белән чагыштырганда Татарстан президенты 2 баскычка күтәрелде. Беренче урында Владимир Путин, икенчедә Дмитрий Медведев, өченче баскычта Россия президенты матбугат сәркатибе Дмитрий Песков. Ил президентының май указларын республика программалары тормышка ашырырга мөмкинлек бирә. Киләсе елдан Татарстанда аларның саны арта. Маңарчы 37 булса, 2018-дән 40 эшли башлаячак. Бу исә республикада ындыр табакларына да капиталь ремонт ясарга мөмкинлек бирәчәк. Дәүләт инвесторларга машина трактор паркларын төзекләндерүдә дә булышырга җыена. Быелгы программалар 37 миллиард сум тәшкил иткән. Алар татарстанлылар тормышын ничек үзгәртә? Гүзәл Әлимова кызыксынды. Ремонт ишектән үк күренә. Ломжа урамындагы 20-нче сырхауханә хәзер якты, җылы ширатлар кимегән, бирагына яңартылмаган хезмәт күрсәтүдә башкача. Моны пациентлар да бәяли. Мондагы оборудование самый современный. Врачлар әйбәт принимайтылар. Удобно, никакой там суеты нет. Просторно, хорошо. Аурулар да канәгать, табиблар да шат. Эш шартлары бер мәвер яхшырган. Яңа аппаратуралар килде безгә, кабинетта хәзер врач бер үзе утыра, больныйны бер үзе карый, тикшерә. Хәзер бик матур, бик чиста, безгә бик ошый. Сырхауханәләргә капиталь ремонт ясау ул чагыштырмача яңа һәм иң зур программа. Быел 74 иске бина төзекләндерелә. Кайберләрендә эшләре төгәлләнмәгән, киләсе елга күчә. Бер ягында кешене кабул итәләр, икенче ягында ремонт була. Ремонтны бетергәч бу якка специалистларына, медикларына күчерәләр, кабул итәләр икенче яқта. Шуңа аны бөтен бергә алып поликлиниканы эшләп булмый. Киләсе елга республикада тагын 120 сырхауханә төзекләндереләчәк. Бу зур бер шәһәр халкы яңа шартларда дәвалана ала дигән сүз. Сәламәтлек саклау өлкәсендә дәүләт сәясәтен камилләштерүне Владимир Путин әле 2012 елгы май указларында да билгеләп үткән иде. Бу карар нигезендә төбәкләрдә гамәлгә куелучы проектлар халыкның тормыш рәвешен яхшыртуга юнәлтелә. Быел бездә 146 мәгариф учреждениесе, 44 мәдәният йорты яңартыла, 991 күп катлы йортка капиталь ремонт ясала. Мондый саннар Россиянең бер генә төбәгендә дә юк. Ил башлыгы соңгы матбугат очрашуында капиталь ремонт һәм коммуналь хезмәт күрсәтү сыйфатын яхшыртуга аерым тукталды. Но самое главное, конечно, нужно обеспечить в развитие самой системы коммунального хозяйства, обеспечить своевременное строительство новых объектов и капитальный ремонт имеющихся. Киләсе елга Татарстанда торак коммуналь хуҗалык өлкәсендә 40 программа тормышка ашырылачак. Аларның нәтиҗәсе бар. Шуңа күрә федераль үзәк финансларны туктатмый. Программаның эшчесе яңа. Машина, трактор парклары ремонтлау, зерноток ремонтлау,
хем программа молодежный центр бойынша ремонтлау. Алты молодежный центр. Ындыр табакларын ремонтлау үшін бюджеттан 120 миллион сум акча бөліп беріле, қолғаны милі хужалары хисабына. Дәулет инвесторларға машина трактор паркларын тізіклендіруге де болышашақ. Мұның үшін 50 миллион сум қоралған. Ғыммен алғанда бұл программаларының шын нәтижесі барлығын көрсете. Гүзел Әлімова, Әмір Зәлішев, Яңа ғасыр каналы. Яңа йылны яңа фатирларда Әлмәт шәһәрендә 3 күп катлы йорттагы фатирлар үз хуҗаларына тапшырылды. Татнефть акционерлык җәмгыяте эшчеләреннән 294 гаилә социаль ипотека программасы аша тораклы булды. 12 ел хезмәттәшлек эчендә Татарстанның Дәүләт торак фонды һәм Татнефть компаниясе 11 мең фатир тапшырган. Аларның гомуми мәйданы 760 мең квадрат метрга җитә. Барсы да шәп бүлмәләр искиткеч бар да ошый балаларга шунда иркен. Үй өчен эшләргә дә, футбол тибәргә дә урыннар җитәрлек. Иң мөһиме бу өр-яңа фатир, шатлыгыбыз эшкә сыймаслык. Иң беренче чиратта Татнефть җәмгыятенә олы рәхмәтемне әйтәм. Мондый проектлар бик кирәк. Аларны шынга ашырып, күп мәгаиләгә ярдәм иткәннәр өчен бик сөенәбез. Касса эшләми бүген ил күләмендә касса аппаратлары туктады. Азык-төлек кибетләре, ягулык салу станцияләре, электрон товарлар сатучы сәүдә заллары, пластик карталар кабул итмәде. Бу айрым бер маркадагы җиһазның эшләмәве белән бәйле. Сәбәбен белгечләр ачыклый. Нәтиҗәдә ритейлерлар 10 миллиардка якын сумда акча югалткан. Сәүдә туктаган шәһәрләр исемлегендә Казан да бар. Хәлле Нияз Рахман күзәтте. Касса аппаратлары эшләүдән туктауның ни икәнен бүген магнит кибетләре шелтәре баштан кичерде. Сатучылар һәм директорлары камера күрү белән кирип китү ягын карый. Кассада чират, халыкны да алдан кисәтәләр. Ничек кенә булмасын, бүген кибетләр ябылмаган, алар гадәти режимда эшли. Халык килә, тиешле товарларын сатып ала. Шунысын әйтергә кирәк, бүген исә махсус касса чыгы һәм инде пластик карталар аша түләүләр кабул итеп алмыйлар. Моның хакында мәгълүматны кибетләрнең ишекләренә алып куйганнар. Кибеткә йөрүчеләр төрле, берәүләр карта белән түләүне кулай күрсә, икенчеләр кагаз акча йөртә. Бүген исә сөйләү мөмкинлеге юк. Юк, берни, юк, берни дидә, все нормально монда. Сезгә чек кирәк түгелме касса аппараттан? Нәрсә кирәк инде ул? Только наличкой. Чек не дают. Кибет җитәкчелеге касса аппаратларының кайчан җайга салынуы буенча аңлатма бирми, кайнар линиягә шалтыратып сорауларны Мәскәүгә юллыйлар. Компанияның электрон почтасына хат юллагыз, онда сезгә тегел аңлатма бирерләр. Кибетләр генә түгел, ягулык салу станцияләрендә дә касса аппаратлары акча санамый бүген. Сүз Лукойл, Газпром, Нефть һәм Роснефть хакында. Казандагы шундый шелтәрләрнең берсендә исә проблема юк ди кассирлар. Кассовые аппаратлар эшли. Сбойлар булмады инде. Сбойлар булмады. Электрон техника белән сатучы кибетләр дә бүген шундый ук проблема белән очрашты. Мәскәүдәге зур азык-төлек челтәре исә бөтенләй эшен туктаткан. Белгечләр фикеренә караганда, барысы да Штрих М, РР Электро, Тринити һәм Измеритель компаниясе җитештергән касса аппаратлары белән бәйле икән. Алар үз сайтларында тиз арада җитешсезлекләрне бетерәчәк дигән мәгълүмат урнаштырган. Россиянең салым хезмәте исә бүген гомум базага кермәй калган крем күләмен система төзәтелгәннән соң аерым чек аша теркәргә куша. Көн ахырына онлайн кассаларның эшли башлавы билгеле булды. Нияз Рахман, Ишат Мөхәммәтов, Яңа ғасыр каналы. Күндіз кертәләр, түнле саталары быел Татарстанда ялған арақы сату 5 тапқырға артқан. Мұны бүгін Республиканың Дәулет алкоголь инспекциясы жетекшілігі хәбәр итті. Исірткі шешімліклер базарында закон бұзу негізді, хәмірні кибетлерді кешкі ұннан сын хәм үйде иден осыннан сату білен бәйлі. Халық контроль системасына шундай 1300-ден артық шиқаят келген. Хәр шырақ ойрым текшірілі. Кырларда карлы күн багышлары язын утыртылган культураның 15% Татарстан басуларынан әле дә җыеп алынмаган. Буа, балык бистәсе, камы тамагы, ютазы кырларында алар суыкка, карга карамый үсеп утыра. Күпме игенченең фидакарь хезмәте әрәмгә киткән басулар ташландык хәлдә дип аптырап, җирле халык безнең редакциягә мөрәҗәгать итте. Авыл хуҗалыгы министрлыгында моңа ничек карыйлар, аларны Фәйрүзә Мәҗитова тыңлады һәм кышкы күн багыш эшләрен кырларга чыгып ярып карады. Сыекмай Татарстанныкы. Ә нәрсәдән ясалган ул? Кайсы кырлардан алып ясалынган, менә шуны беләсе иде. Күн багышы нинди, майы шундый. Нурания Ахмадуллина соңгы арада сыек майның сыйфатына шикләнеп карый. Чөнки ул еш йөри торган юл буенда күн багыш әле дә урылмаган. Сыйфаты турында әйтеп тә тормыйм ди. Басудагы утырткан күн багышларны урмый калганнар өчен йөрәкләр бик әрнеде. Апаларның йөрәген әрнеткән кырлар менә шушы инде ул. Чаллы юлы буенча Балык бистәсе районының 1000 гектар җирендә күн багыш әле дә карлы эшләпә киеп башын иеп утыра. Кар яңгыр суыкка бирешмәгән көн багыш. Биеклеге метр ярым рәт-рәт тезелеп торалар. Суыктан сабаклары туңган, ә менә көн багышлары эшергә өлгермәгән. Семеналары
надо тоже айбет. Влажность, правда, жугарылак, 17-18% влажность мунда хазыр. Сокларга пока муну жарамый, но суктырга була. Муаршы суктырга үлгірмедік дилер районның ауыл хужалығы идарасында. Йоз, жей, солқын болғаш, күнбағыш октябрдагына үлгірі. Онан яңғыр кете, қырға кіріп болмай. Сифаты жугалмай. Так что она кислотность для масличной скины основной культурный показатель. Семянка на баратырган не гумбагаш моего узгарми, нитмей. Так что холодильник та тарган шекелі бұлау. Урмиша қырда қолдыруны суытқышқа қойу білен тенгілеушілер бір болық бестесінде гіне түгіл. Татарстан қырларына бұйыл күнбағыш 130 мін гектарда шешілген болса, шуның 20 мінгі хоман жиылмаған. Буа, Камы тамағы болық бестесі, Юғары Слан, Ютазы районлары. Ауыл хужалығы министрлігінде мұны фажиғыға тенгілемейлер. Оны езға қадар суқтырмаған йылларда болған. Юғалтулар ұқалы көп түгіл, һәм күнбағышының сифаты сақлана. Күннер құры тұрса, комбайнлар қырға шығашақ деп ұшандыралар. Йорты метр қорда қомаша оламай. Тек шетел техникасығына күн бағыш түгіл, суықтан ватылуы ихтимал. Фәрүзе Мәжитова, Марат Зайдуллин, Яңағы Сыр каналы. Кішкене шәһәрләргә алға табада ярдәм күрсәтеләчәк. Бу хакта бүген Татарстан хөкүмәт рәисе Алексей Песошин кішкене шәһәрләр үсеше фонда директоры Илья Кривогов белән очрашуда сөйләштеләр. Россияда моны шәһәрләрне үстерү программасы Россия президенты Владимир Путин йөкләмәсе белән төзеде. Соңгы 2 елда гына республикага фондтан 2 миллиард сум акча бүленгән. Аерым алганда Чалының сәнәгать зонасында юллар төзекләндерелгән. Мондагы юллар КамАЗ заводы салынганнан бирле рәткә китерелмәгән була. Яшел Үзән, Түбән Кама һәм Менделеевскийда сәнәгать паркларын төзү карала. Бүген Татарстанда 7 моны шәһәр бар. Аларда республиканың 1 миллион халкы көн күрә. Кечкенә шәһәрләр икътисадына җирле түрәләр игътибар итәргә дигән иде моңа кадәр Путин. Задача диверсифицировать экономику моногородов, сделать ее более устойчивой, создать условия для привлечения инвестиций, для развития бизнеса и появления новых рабочих мест. Более активная политика на рынке труда, адресная поддержка людей, занятых на градообразующих предприятиях, включая дополнительные возможности для их переобучения и трудоустройства в других регионах Российской Федерации. Бүгін Татарстан президенті Хресен Резави провинциясы губернаторы Али Реза Рашидиан жетекшілігіндегі Иран делегациясы белән ұшырашты. 2016 елда Татарстан белән Иран арасында товар айланышы 1.16% артқан, әмма бұл көрсеткішлеріні 5-10 тапқырға арттырға керек деп білдірді Рустам Минниханов. Яқлар тура авиарейслар болдыру түрлі торбақлардағы қызметтәшілік юнәлішлері хақында фикір алышты. Бүгін Қазан ярминкасында Иран товарлары көргәзмесі ашылды, анда Татарстан премьер-министр Алексей Песошин қатнаша. Ішілікті форум қысаларында Татарстан һәм Иран үзінің сенәгый потенциалы белән таныштырды, кеше һәм урта бизнеста уртак проектлар булдыру турында сөйләштеләр. Башка яңалыкларга Россия президентын гражданнар үзләре теләгән урында сайлый алачак. Тиешле участокны билгеләр өчен дәүләт порталы һәм КУФУНКЦИЛЮ үзәккә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Яңа үзгәрешләр хакында сайлауны оештыручы участок комиссиясе әгъзаларына аңлата башладылар. Гади гражданнар да читтә калмый. Аларга да тавыш бирү нечкәлекләрен сөйләп, очрашулар уза. Халык үзгәрешләрен ничек кабул итә? Айзат Шаймарданов шул хакта. Сайлана кирәк. Яхшы итеп алып бара торган кешене. Беренче курс студенты Радий сайлау буенча очрашуда әле беренче катнаша күптән түгел аңа 18 яш тулган тавыш бирүнең нечкәлекләрен белмәй, ләкин сәяси вакыйгада катнашырга җыена. Президентны сайларга бөтен кеше дә барырга тиеш. Не, әле миндә барасы була инде, беренче тапкыр. Нәрсә ничек икәнен белмим, но баргач беләсе була инде. 18 мартта узачак сайлауга Татарстаннан 48 мең кеше беренче тапкыр барачак. Казан медицина университетының аудиториясына җыелган студентларның күбесе дә шундыйлардан. Максимально еще раз проинформировать об этих изменениях. Студентлар гына түгел, сайлауда эшләячәк комиссия агъзаларына да тавыш бирүдәге үзгәрешләрне аңлата башладылар. Бу Казанның Мәскәү һәм Киров районында эшләячәк участок агъзалары җыелышы. Алар арасында да яңа кешеләр бар. Дары заводы архитекторы Раил дә беренче тапкыр бу эшкә алынырга уйлаган. Катлаулы бер-бер дә юк, әгәр дә теге закон һәм аның русчалап әйткәндә подзаконный актлар белән тегел тирәнтен танышкан вакытта бернинди дә авырлыгы булмый. Очрашуда төп сүз яңа шартларда президент сайлавын үткәрү, төп үзгәреш исә гражданнар теләсә кайсы урыннан тавыш бирә алачак. 18 мартта яшәсә Казанда, 18 мартта булса Әлмәттә заявление гариза биреп, шул Әлмәттә булган җирдә уже тавышын бирәләр. Аңга бирәләр шундый атырмай талон, шул талон белән килеп уже тавышын бирәләр. Читтә тавыш бирер өчен сайлауга 45 көн кала, ягъни гыйнвар ахырында гариза язарга кирәк. Моны күп функциялы үзәк бердәм дәүләт порталы аша да эшләргә мөмкин. Айза Шаймарданов, Рамзил Гарипов һәм Марат Сәйдгәрәев яңа гысыр кынала.
Индигене ауру болса да, кеше тулы тұрмыш білен ешерге тиеш. Шынды фикер білен Қазанға Россиянің ең олдыңғы оқытушылары жилды. Алар физик мүмкінліклері шеклілер үшін болған социал өзеклерді шауше тәжірибәлі білгішлер. Бүгінгі кілді республикада физик мүмкінлігі шеклі 15 мін бала бар. Мұнда оларының ижады ешлері де тәқтім етілген. Қазанда ұзушы ілк өлем форум қысаларында шынды сабыларының келешек язмышын халеті тұрында фикер алыштылар. Қорақтан қала ұттан қалмай, Қазанның 40 жылға бестесінде яшаушы 78 яшлық пенсионерға ярдәм керек. Екі әйелік оның үйінде янғын шыққан, қазір тұрыр орыны жоқ. Әлігі оны танышылары уақытлыша өзіне сыйындырған. Ер жерсіз қалған пенсионерінің мұңзарын Шолпан Қасымова тыңлады. Шәмсі Нұрбахетова күн сайын диярлік янған иіне келе. Екі айылық береді тұрмыш қойнаған. Беш уақыт намазын оқып ғымыр кешірген. Ләкен ялқын барысында йоқ еті. Аш пішіріге қойдым, да қашы пішіріге қойдым. Қашы... Ашыны мен айтам әзірек қойнап тұрсын әлі. Қашысы пішкен еді, олып қойдым шөпірек біле. Шөпірекке ләкті ұт. Вытяжкаға. Сразу нешіктір ләкті ұлттығы. Ишында яна башлады. Шәмсінұр ханым ярдәм шақырыға шығып егерген, көршілерін шақып шығарғаншы янғын үйге қожа болып білгірі. Сында жу отырған түгір. Мұна, олар, бірсі дәген жу отырған түгір қоқып қаралар. Қазір Шәмсінұр ханым танышларында яшы, ярдәм сұрап социал яқлау өзәкләріне, өзі яшаған авиациялық шайуны хакимиетіне мұражағат ете, тек оңа янғыннан зиян көрген кішілерге ярдәм ету үшін мақсус программы жоқ дегеннер. Самый главный қазір мен шол крышаларын жобырға керек. Солқындар кеткенше, егер де солқындар кетсе, тігіне тұңса, сулар тұңса. Олар шортлыйлар. Янғыннан соң йортта утта, суда жылылық та юк. Яшерге мүмкін түгіл, лекен йорт үшін түләу уақытында киле. Екі ой газ яқмаса да 15 мың сум борышы жиылғанды. 13 мың сум пенсия алып яшаген кіші үшін бұл бек зур сумма. Шәмсінұр Бахитова мәрхәмәтлі кішілерден ярдәм күтә. Оның язмышына битараф қалмаушылар 8-917-924-26-71 номері бойынша шалтыраталы. Шолпан Қасымова, Марат Сәйдгәрәев, Яңа ғасыр каналы. Татарстанның түрлі районларында шаңғы базалары ашыла, шуларының шираттағысы әгіржеде қолданылышқа тапшырылды. Анда қышқы спорт түрі білен шығылану үшін бүтін мүмкінліклер тудырылған. Кейіну, юыну бөлмелері тренер кабинетлары бар, еспар шаңғы, қуар машинасы барысы да еш спортшылар үшін. Районның балалар һәм еш өсмірлер спорт мәктәбі секцияларындағына 110-нан артық бала шығылана. Яңа шаңғы базасы да әлігі мәктәп қорамағында. Яқын келешекте республикада 11 база ашылырға тиіш. КамАЗ мастер командасы яңа старт қазірләне Дакар ұзышылар олдынан бүгін Мәскәуді матбуғат конференциясы өтті. Команданың жетекшісі Владимир Чагин алдағы шораблен бәйлі фикірлерін жеткірді. 40-шы юбилей ярышларында 4 КамАЗ қотнашашақ ұзыш автомобилләрі ярышларға юл тұтты. Әспортшылар өзләрі 1-шы ғинвар күнні Перуға барып жетерге тиеш. Рәлі 6-шы ғинвардан 20-шы ғинварға қадар дәуам етешек. 2018-шы ылғы қолығара стартлар КамАЗ мастер үшін ойруша хәмиетлі. Спорт коллективы ұйышқанға 30 ел болашақ. Узған ярышларда олар ең юғары көрсеткішлерге ерішті. Бұй ұлы да мақсатлары жеңу яулау. Активно готовились мы. Бик жидди рәвіште әзірлендік, техникаларыны камилләштірдік, күнігілер өткердік. Сізіні жеңулер білен шаттандырыға тұршашақпыз. Әлігі шында яңалықлар еді қысқа уақытылай рекламдан сың, сізіні хаватырыш тұрына мәқлімет кіті. Әмін сізімден сау болашам, есенімен ешегіз. Оқтаныш районы Оғидел дәулет жырхан бию ансамбілі 20 декабр филармония концертлар залына өзінің юбилей концертіна шақыра. Программада дәртлі биюлер, мұңлы халық жырлары. Башлана 18 сағат 30 минутта билетлар кассаларда. Ришат Тухватуллин. Яңа концерт программасы 7 ғинвар Мирный, 8 Юдина, 9 Лоеш, 10 Ешел Узен, 11 Юнус Меданиет Сурая, 18-19 Орша, 22-23 Болташ, 24-25 Соба, 29-30 ғинвар Кукмара. Гузлял Уразова һәм Илдар Хакимов. Эксклюзив шоу программалар белән 9 февраль Түбән Новгорода, 10 февраль Космос залында. 2 концерт, 11 Санкт-Петербургта. В Белке супер предложение. Все шубы и дубленки можно забрать без денег. Приди, выбери и оформи рассрочку без первого взноса и переплаты. Белка, Татарстан 7. Республиканский конкурс красоты «Мисс Татарстан 2018». Кастинг 24 декабря. Приглашаются девушки от 14 до 23 лет. Телефон дирекции 29 555 49. Возрастное ограничение 12+.
Деревенское мясо птицы и субпродукты Васинова Казань. Деревенский бройлер 140 рублей килограмм. Деревенский гусь 250. Деревенская индейка 220. Деревенская утка 180 рублей за килограмм. Распродажа новогодней подарочной упаковки от производителя 278-46-40. На предприятии «Челны Кировец» полностью переберут ваш трактор, заменят износившиеся узлы и агрегаты. Предприятие «Челны Кировец» – легендарному трактору вторую жизнь. Недостаточная физическая активность считается одним из важных факторов риска и является причиной многих серьезных заболеваний и смерти в глобальном масштабе. Как же этого избежать? Необходимо соблюдать ежедневный двигательный режим и увеличить физическую активность. Соблюдайте эти простые правила и помните, движение – это естественное лекарство. Эфирде хава тырышы. Хава тырышының иғынашысы сіздің тілекләрігіз мойынша. Желмалы жиқаз жетірштіруші Данил Майстер компаниясы. Тез орада сізге керекілі үшенді сұйфатлы ош бүлмәсі яса бере. Ош бүлмәсінің үшді проектін кетіру хамжейі бір бұшлай. Бұртығызы ка бұрайындағына ДМ-е біліп арулын айтқан шырақта, ош бүлмәгізге үстеме 25% тошылма білен заказ бер аласыз. Данил Майстер, Қозан, Бастан, Юрам, 23-ші үрт. Телефон 2-167-166. Деревенское мясо птицы и субпродукты Васинова Казань. Деревенский бройлер 140 рублей килограмм. Деревенский гусь 250. Деревенская индейка 220. Деревенская утка 180 рублей за килограмм. Лутфулин ферма хужалыга яңайлы табаныңызға. Кош, коз, урдек, мулырт, күрке һәм бройлер ите тәкъдим итә. Хәзер һава торышы турында мәгълүмәт. Яндекс погода сервисы мәгълүмәте буенча, көньяк көнчыгышта бүгелмә булу азнакайда кар булу ихтимал. Температура 7 градус суык. Төньяк көнчыгышта түбән Кама, Актаныш, Алабугада шулай ук кар көтелә. 6 градус салкын. Төньякта Минзеле, Гөрҗе Менделеевскида кар булу мөмкин. 6 градус суык. Төньяк көнбатышта Орша, Кукмара, Балтачта карлы. Температура 4 градус. Көньяк көнбатышта Болгар, Бош, Үпрәледә булутлы һәм карлы көн булачак. Температура 3 градус салкын. Үзәктә Чистай, Нурлатов, Субайда синоптиклар кар вәгъдә итә. 5 градуска кадәр салкын булачак. Алда көннәрдә дә һава торышына нык үзгәрешләр көтелми. Игътибар Казанда тагын бер луйдор газ автобусы ачылды. Газ автомобилен элеккегә бәйгә сатып алырга ашыгыз. Ашык урамы 7-нче йорт. Телефон 202-38-88. ГАЗ «Луидор» открыл новый автосалон. Успейте купить на выгодных условиях. 0% первоначальный взнос. Ваш ГАЗ на Гашика у нас. Автоцентр ГАЗ «Луидор» Казань. Улица Гашика, 7, Сибирский тракт, 59. 202-38-88. Яңа елға нәрсә бүләк итәргә белмейсезме? Күкмара сәүдә маркасының заман шаха матур ашсу савыт сабасы. Һәрбер идә алыштырғысыз бүләк булыр. Күкмара белән үзегезгә һәм якыннарыгызга бәйрәм ризыкларының онытылмаслык тәмен бүләк итәрсез. Яңа елны Күкмара белән каршылагыз. Кукмара металл савыт саба заводы Россиядә эретеп куелган, калын аслы алюминий савыт саба җитештерүче әйдә барышы завод. Биредә 400-дән артык төр товар бар, ябыштырмый торган һәм декоратив катлаулы савыт саба. Туризм белән ял өчен кирәк-ярак, икмәк пешерү өчен савытлар һәм башкалар. Башкалабыз Казанда шулай ук карлы. Температура 2 градустан 4 градуска кадәр салкын. Көньяктан талгын жел. Атмосфера басымы төркемеш бағнасының 765 мм тәшкил итә. Һаваның шавыштырмача дымлылыгы югары 92%. Жирне магнит кырытыныч. Сезнең өчен тагын бер файдалы мәгълүмәт. Тапшырның иганәшесе ОО «Акбарс недвижимость». Казанның популяр тора комплексларыннан 500 000 файда белән фатирлар тәкъдим итә. Барлык мәгълүматны 295-77-77 телефон номеры буенча, яки «Акбарс» сызыкча дом.ру сайтынан белергә була. Распродажа года в «Акбарс недвижимость». Скидка на квартиры от 500 000. Звоните прямо сейчас. 295-77-77. Такие цены только раз в году.